Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Yer şarı boylap yaşaучы халкыбыз тормышында булган вакыйгалар белән таныштырубызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Кемеровда ислам форумы. Ислам – это фактор и культурной жизни, и, собственно, религиозной жизни, и общественно-политической жизни. Әлшәй районы Әүрүз авылы халкы яшәеше. Авылдан чыгып киткән яшьләрнең кешеләр булып кайтып, авылга ярдәм итәләр. Обелискалар эшләделәр менә. Беренче Иманкул авылында яңа мәчет. Әлхәмдүлилләh, без куанып монда киләбез. Һәр җомга намазына инде. Магнитогорскидан Әхмәтовлар гаиләсе. Качка булган кешенә касы совсем кеше үзгәреп китә. Удмуртиядә Сабан туйлары. Бик җылы хисләр, сөенәбез, үзебезнең халыкның шушлай оешып, шушлай бәйрәмнәр узгаруына. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 еллыгын Сибир якларында да бәйрәм итәләр. Кемерово мөфтияте оештырган ислам форумы 100-гә якын кунак кабул итте. Бу исемлектә Казан, Мәскәү, Башкортстан мөфтиләре, Кемерово һәм күрше өлкәләрнең шәһәр һәм авылларыннан дин әһелләре, танылган ислам белгечләре бар. Форум мәйданчыкларыннан безнең хәбәрчеләр репортажы. Бу көннәрдә бәйрәм марафоны эстафетасын Кузбасс кабул итте. Хакимият, фән, дин, мәдәният барлык мөһим юнәлешләрен берләштерү әлеге чараны иң югары дәрәҗәдә үткәрергә мөмкинлек бирде. Эта дата важна для нас тем, что ислам принят официально как государственная религия на территории современной России. И хочу заметить, что это на 66 лет раньше, нежели крещение Руси. То есть, другими словами, первая авраамическая религия на территории современной страны официально это религия ислама. Православие һәм ислам көнчыгыш мәдәниятен тәкъдим итә торган диннәр. Шуңа күрә ике бөек конфессия вәкилләренең чыгышы бер рухи дулкында яңгырады. Наши религии призывают к миру и добрососедству. И сегодня мы рядом друг с другом. И православные, и мусульмане, не чувствуя никаких различий, никаких стыдостений, мы сознаем себя как один народ перед лицом Божьим. Чарада танылган теологлар, социологлар, ислам белгечләре катнашты. Алексей Малашенко 50 елдан артык ислам динен өйрәнә. Студент чагымда Коран текстларын күчереп утыра идем. Бу шөгыль үзе зур ләззәтләнү бирә иде ди галим. Ислам – это и по периметру России, это и внутри России. Говорят, что Россия – это мусульманская страна. Ну, в каком-то плане, может быть, можно и так, потому что по разным данным у нас, примерно 21 миллион мусульман. Это из более чем 140. Так что это фактор, как говорится. Ислам диненең ретроспектив һәм заманча аспектлары турында фикер алышудан тыш, оештыручылар кызыклы мәдәни танып белү программасы тәкъдим иттеләр. Шәһәр буенча Мөнирә мәчетендә дә үткәрелгән экскурсиялар, искиткеч рухи дулкында булдырылган концерт программасы. Каждую пятницу мечеть посещает 850 человек. То есть все везде, где ковры находятся, там молятся люди. Дина апа Ленинск-Кузнецкидан, аның исемендә инде дингә омтылу урын алган. Бу мәчеткә 2 ел буе шимбә көннәрендә автобусга утырып укырга йөри идек ди 86 яшь тутырган ханым. Гел йөримен инде, намазга йөримен, Аллага шөкер, хәзер яшьләр эшлиләр. Ну, әйтәсем килә, шул беренче күрәгеннән бирле мәчеттәмен. Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган һәйкәлне монтажлау шаһитлары булуы үзе бер зур онытылмас мизгел. Аның авторы танылган дизайнер Нафис Мифтахетдинов. Аңа бу изге эштә уллары Рамил һәм Руслан булышкан. Стелла 4 яктан тора. Берсендә беренче басма Кораннан алынган Фатиха сүрәсе, икенче ягында аны рус теленә тәрҗемә ителгән тексты. Тагы ике якта исламның Россиягә килүе турында мәгълүмат урын алган. Таких вот событий, их должно быть в жизни любого народа значительное количество. Потому что это не просто памятники, а это наша история и наше будущее.
будущее России, будущее Кузбасса. Наш общий проект называется «Булгары. Дорога на восток», как они с Волжской Булгарии добирались сюда, на восток, это то есть вот в Сибирь, как они здесь осваивали ее, как они здесь жили в сложные времена и в радостные, как они строили мечети, свои учебные заведения, медресе. Это то место, где, например, человек может прийти, немножко подумать, походить, почитать вокруг те надписи, которые мы написали, и вспомнить эту историю тысячестолетнюю, вспомнить всех наших предков и быть им благодарными, помолиться за них. Я считаю, это очень важно. Кемерово шәһәреннән Елена Софиуллина, татарлар. Башкортстанның Әлшәй районы Түбән Әүрүз авылында яшәүчеләр бердәмлеге һәм татулыгы белән тирә-якта дан тота. 700-гә якын татар гомер иткән бу авылда бүген дә тормыш гөрли. Ел сайын диярлек авылдашлар һәм кунаклар өчен зур бәйрәмгә әверелгән очрашулар оештырыла. Биредә туып үсеп Иракларга чыгып китүче милләттәшләребез исә ешрак кайтырга һәм кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Әлшәй татарларның яшәеше белән якыннан үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайтты. Әлеге шилтерәп аккан шишмәне Бугаралы шишмәсе дип йөртәләр. Ул секундына 500 литр су булып чыгара дигән мәгълүмат бар. 3 гасыр эчендә бу шишмә Әлшәй районының берничә авылын су белән тәэмин итә. Шулар рәтендә Түбән Әүрүз авылы. Тарихи мәгълүматларга караганда Түбән Әүрүз авылы 18 гасыр азагында барлыкка килә. Ул вакытта биргә 3 нәсел килеп утыра. Исемгә килгәндә, борынгы төрки телдән Әүрүз су башы дигәнне аңлата. Милләттәшләребез күпләп яшәгән, гүзәл табигатьле бу авыл урман кычагында урнашкан. Күп монда Әүрүзнең белмәгән кешеләр дә ярдәм кылдырырга, читтән килгәннәр дә, Татарстаннан да, хәтта Алжирдан килгән кешеләр дә монда ярдәм кулы суздылар. Түбән Әүрүз авылы халкын һәм туган җирен сагынып кайтучыларны көтеп алынган вакыйга җыйды. Авыл уртасында Бөек Ватан сугышында катнашкан әүрүзлеләр истәлегенә обелиск ачылды. Әлеге проект авылдан чыккан эшкуарлар ярдәме белән тормышка ашырылды. Авылдан чыгып киткән яшьләрнең кешеләр булып кайтып, авылга ярдәм итәләр. Обелискалар эшләделәр менә. Безнең авылдан сугыш башлангач 370 ир-егет сугышка чыгып киткәннәр дия. Шуның яртысы кайтмаган. Тантаналы чара авыл клубы йортында дәвам итте. Сәхнәгә бер-бер артлы әүрүзлеләр һәм кунаклар чыкты. Авыл хакимияте тарафыннан рәхмәт сүзләре, бүләкләр тапшырылды. Туып үскән җирләрен онытмыйча һәр вакыт кайтырга талпынучылар арасында зур уңышларга ирешкән милләттәшләребез дә бар. Монда кайткач, шул бәләкичәктә йөргән урыннар, урманнар күреп, шатланып, ягы көч алып китәсең. Бүген Түбән Әүрүз авылында 700-дән артык кеше яши. Әлеге санны киметмичә, киресенчә, авылның җанын ныгытучылар арасында 6 бала әнисе Гөлнара Садыкова. Милләттәшебез сөйләвенчә, ишле гаиләле булу үзе зур бәхет. Эшләсәң, барсы да акчаң булса, балаларны тәрбиягә рәхәт хәзер. Бүтән әйбер бар. Ярдәм итәләр балалар, Аллага шөкер, рәхмәт аларга. Мин укыйм 9 класста, 9 классны беттем. Яшьләр хәзер бөтенесе эшләргә чыгып китәргә башлалар. Бөтенесе менә 9 класстан чыгып китә, әз кеше торып кала. Каникулларны көттем, дусларым кайтты, уйныйбыз. Бүтән көннәр уйнап йөрибез, футбол уйныйбыз, всегда уйныйбыз, су күрергә көтәбез хәзер. Әүрүзлеләр туган җире һәм әлбәттә якташлары белән дә чиксез горурлана. Россия герое полковник Рафик Ихсанов та нәкъ шушы авылда туып үскән. Ул шулай ук туган җиренә һәр вакыт ярдәм итәргә тырыша. Тантана вакытында герой исемен йөрткән Түбән Әүрүз авылы мәктәбенә мемориаль тактаташ куелды. Безнең героебыз бар. Рафик Рашид улы Ихсан безнең белән горурланабыз. Ул инде безнең авылның йөзек кашы, бездән һәр вакытта мактанып сөйлибез. Туган ягын яратып, кулдан килгәнчә ярдәм итүчеләр арасында Тахир Ахунов, Башкортстанның атказанган төзүчесе, татар активисты җырмынга бирелеп кенә утырмый, милләт киләчәге өчен борчыла. Көндәлек тормышта туган милли мәсьәләләрнең шишелешен эзли. Дәүләт аралашкан телләр списогында булган татар теле үлмәс димин мин. Туган җирне ихлас яратып, саклап, ярдәм итәргә тырышучылар булганда, авылның киләчәге ныклы һәм якты булуына ышанып кала әүрүзлеләр. Башкортстанның Әлшәй районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Оренбург өлкәсендә иман йортларының саны тагын бергә артты. Октябрьский районында урнашкан беренче Иманкол авылы яңа мәчетле булды. Ул барлык кануннарга туры китереп төзелә. Авыл халкы бу төзелешкә күп көч сарыф итте.
Бүген авылдан читтә яшәүчеләр дә изге эшкә үз өлешләрен кертте. Башка мәчет төзелешләреннән аермалы буларак, бу юлы мәчет салуда казанлылар да катнашты. Яңадан мәчетле булган авылны безнең Оренбургтагы үз хәбәрчебез дә күреп кайтты. Җирле халык өчен ул күптән көтелгән. Мәчет кыска вакыт эчендә 4 айда төзелә. Ачылу тантанасыннан соң кунаклар анда беренче намаз укыдылар. Җиде булган хәтле ахиреткә күчкән арвахларны, шу биргән хәйр садакаларын Аллаһ Субхану Тәгалә дуа итеп кабул итеп һәммәсен барганлыгына, тыныч итеп урынына җәннәттән калсын. Авылда мәчет һәр вакыт була, әмма совет елларында бинаны колхозга склад итеп тапшыралар. Аннары аны мәктәпкә үзгәртеп коралар, ә соңыннан бөтенләй ташлыйлар. 2010 елларда гына авыл халкы бинаны үз көчләре белән торгыза башлый. Тик менә ул гына дини кануннарга туры килми, көнчыгышка карамый. Дин тотучыларга яраклашырга туры килә. Хәзер мәчетнең яңа бинасы барлык кагыйдәләр буенча төзелә. Мәчеттә халык килеп үзләренең әхлакларын тәрбияләрләр һәм дә шушы мәчеттә ата-анага хөрмәт булыр. Яңа бина иганәчеләр һәм авыл халкы ярдәме белән сафка баса. 300 халкы булган сала бу көнне түземсезлек белән көтте. Шу манараны тоже субботник белән вис фундаментларын иттек. Бу яңа мәчетнең фундаментларын вис субботник белән где-то 15ләгән субботник булды. Яңа мәчет манарасында ярым айның калкуы Оренбур өлкәсендә традицион ислам үсешендә уңай билге. Шул юлларына дәресләр биреп, халыкны чакырып, халык тартылар һәм бу авылда тәскилә дин бара. Беренче Иманкыл авылындагы мәчеткә ихтыяҗ шул кадәр зур ки, күрше авыллардан, хәтта Башкортстаннан да киләләр. Мин бу авылда туып үскән кеше. Хәзер яшәйм икенче авылда. Но по возможности намазларга пятница монда килергә тырышам. Бу мәчетне салырга булышырга насыйп итте. Үземә дә, балаларыбызга да. Һәм Әлхәмдүлилләh без куанып монда киләбез. Һәр җомга намазына инде. Мусульман диния нәзарәте җитәкчелеге Аллаһ йортын төзүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Бу вакыйга дин әһелләре игътибары белән генә шикләнмәде. Бәйрәм белән авыл халкын хакимият вәкилләре дә котлады. Тиз арада төзелгән гыйбадәтханәне уйлап башкарганнар. Бергәләшеп башка мәчетләрнең проектларын карап, уңайлы итеп эшләгәннәр. Мәчетнең иске бинасы буш тормый. Биредә балалар өчен мәдрәсә, мәктәп ачарга планлаштыралар. Менә ул гына ремонт таләп итә. Биредә дә алар ярдәменнән башка калмас. Аны төзекләндерергә теләүчеләр табылыр дип өметләнә халык. У нас не только обучается тут взрослое население, но и приходят маленькие дети. Мәчет ачылу тантанасына килүчеләрне милли халык ашлары белән сыйладылар. Үзебезнең авыл традицион ашларын пешерергә тырыштык. Инде бөтен нәрсә безнең авылда бар. Пешерәләр, шуларны пешереп, кызлар инде безнең алар уңганнар, тәмле бәлешләр пешерәләр. Мәчет төзү белән генә эшләр тәмамланмый. Планнар зурда. Авыл халкы өчен дини укулар да башланыр дип планлаштыралар. Беренче Иманкыл авылыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Магнитогорскидан Әхмәтовлар гаиләсе. Хаҗ кабул булган кешенә касы совсем кеше үзгәреп китә. Удмуртиядә Сабан туйлары. Бик җылы хисләр, сөенәбез, үзебезнең халыкның шушлай оешып, шушындый бәйрәмнәр узгаруына. Июль айының 1-10 көндә билгеләп үтелүче гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне хәзер Россиядә рәсми бәйрәм статусын алды. Җәмгыять тормышында мөһим рольләрнең берсен үтәгән гаиләгә милләтнең киләчәге дә бәйле. Тәрбия һәм тәртип нигезе булган динебезгә Аллаһ Тәгаләгә тугрылык, бабаларыбызны бердәмлектә ныгытты. Хәзер инде безнең гаиләне дә бер бөтен итеп туплап тора ди Магнитогорскидан Әхмәтовлар. Шундый инде изге урыннар. Бөтен мөмин мусульманнарга Ходаем юлларын ачсын инде хаҗларга, умраларга. Әхмәтовлар хаҗ вакытында төшерелгән кадрларны карыйлар. Мәккәгә сәяхәтне Тәлгать әфәнде үзе төшергән. Мусульманнар өчен изге шәһәргә 2 тапкыр барып кайтырга насыйп була аларга. Хаҗ кабул булган кешенә касы совсем кеше үзгәреп китә.
Bütün işleri uğuşlu bular, bütün illerinde de, balalarında, simyasında da. Рәйсә һәм Тәлгать Әхмәтовлар Таҗикстанда туып үскәннәр. Анда үз гаиләсен булдырганнар. 80-нче еллар ахырында металлурглар шәһәренә күчеп киләләр. Нәкъ биредә аларның ислам дине белән кызыксынуы башлана. До того бәхетлебез, монда килгәч, дин турысында, дин юлы бездә прямо алдыбызда ачылды да китте. Тәлгать әфәнденең тамырлары Татарстанның Арча районына китә. Рәйсә ханымның әбисе заманында Башкортстанның Мураптал авылында танылган абыстай булган. Таҗикстанга бабалары гаиләләре белән узган гасырның 50-нче елларында күченеп барган. Сабый чорында анда да дин катгый тыелганын, әбисенең яшерен генә дуга кылганын искә ала Рәйсә ханым. Даже шундый хәлләр булды. Әби, сорый кызым, нишлисең? Әби уйнап утырам. Кызым, мин намазга барам. Әби нишли, әби кайда дисәләр, әби идә юк дип әйт, балакаем. Мин намаз укыйм. Менә шушындый хәлләр дә булды. Рәйсә ханым фармацевт, Тәлгать әфәндегә дизис булып эшләп, лаеклы елга чыкканнар. 40 елдан артык бер-берсенә карата мәхәббәт һәм хөрмәт белән яшәгән бу парның уртак мәнфәгатьләре бүген дин. Безнең нәрсәдән башлана? Иң беренче инде иртәнге намаз укып, аннары вакыты җитсә, тәһарат алып тагын да намаздан башлыйбыз, духа намазлардан башлыйбыз. И шулай көне буенча илә намаз, икенде намаз, акшам намаз, иша намаз, витр ваҗиб шуны белән Аллаһ бар, икенде төнне тан. Хәлебез җитсә, Коръән укыйбыз, Аллаһка шөкер. Коръәнне укып, рухи һәм физик яктан да дәваланабыз. Моңа аеруча таҗлы вирус белән авырганда аңладык, диләр Әхмәтовлар. Авыртудан сын килдек, тәмнәп, шундый тәмнәп Коръәнне укыдык. Менә шунда шул Коръән укуны ләззәтен белеп укыдык, менә шулай торып. Чирдән соң. Күзем яуган булса да, хәлем булмаса да, уен белән булса да, укып яттык, Алла Тәаләдән сорап. Әлхәмдулилlah, Алла Тәалә бирде, исән чыкты. Мен больницадан чыккач, минем күзләрем вообще бер нәрсә дә күрмәде. Менә бу Коранны ачсам, ике хәрефне, ике сүзне дә күрә идем. Укый башлаган, күзләрем ачылды, хәтерем яхшы булды, потому что bir-iki ay даже машинага утыралмадым, потому что күрмәдем. Алла Тәалә вот Коранны укыгач, үзе шифаландырды. Ләззәтен белеп, тәмен белеп яшәргә кирәк икән бу дөньяда. Әхмәтовлар белән аралашу бер рәхәт, диләр танышлары. Хәзер бу шәһәрдә дуслары күп. Ишекләре һәр кем өчен дә ачык. Все, что они делают, они искренне делают вот отсюда, от сердца. Не так просто, а вот от сердца. И как говорится, и хорошим делюсь, и плохим с ними. Больше не к кому идти. Одни из самых лучших, как говорят, семья, альхамдулилlah, добродушные, очень добрые люди. Для меня очень близкие люди, если честно, вот они как родственники. Дай Аллах, чтобы наша этого дружба была до самого конца, чтобы то, что мы дружим и помогаем, чтобы все это было ради блага человека. Мы вот живем как одной семьей. Вот живем и живем, Аллах. И в основном нас объединило то, что мы в исламе. Әхмәтовлар ике кыз тәрбияләп үстергәннәр. 4 онук та әби бабай артыннан иярде. Дин ислам, Данил, Малик кичкенәдән дин белән кызыксыналар. Дини бәйрәмнәр вакытында Тәлгать әфәнде аларны һәр вакыт үзе белән мәчеткә ала. Кичкенә булганда башында каласың аны безгән әйткәнне. Олар үскәч, альхамдулилlah, хәзер аны шул дуаларын беләләр, иншалла. Кичкенәдән өйрәткән ул башка бит. Менә әбиләр, бабайлар безне өйрәткән дуаларны һаман да без истә тотабыз бит. Менә кичкенәдән. Өлкәннәр һәм кичкенәләр арасында аралашу бер үк күңелле. Чөнки кызыксыну бер, иман, диләр Әхмәтовлар. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Татарлар. Удмуртиядә сабан туйлары гөрләде. Күрше республикада яшәүче милләттәшләребез гырыф-гадәтләрне саклауга зур игътибар бирәләр. Милли бәйрәмдә бик борынгыдан килгән күркәм гадәтләр, уен-җыр йолаларыбыз бергә кушылды. Сабан туйы бәйрәмнәре елдагыдан тагында күркәмрәк, күренешләргә бай булу белән истә калырлык итеп уздырылды. Тулырак алдагы язмада. Бүген сезне ат чабышлары, күңелле җырлар
һәм юләр төрле уеннар итә. Җыр бию, тирә-юньгә яңгыраган баян тавышы, татлы чәкчәк, Сабан туйның һәр кунагын шулай зурлап каршы алдылар. Можга шәһәрендә милли бәйрәм быел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы кысаларында 30-нчы тапкыр республика күләм статуста үткәрелде. Рамазан Гарәпшин милли бәйрәмне оештыруда иң башында торган кеше. Менә 91 елдан башланып киткәндә шу Сабан туй оештырулар урамнарда бик күңел итеп, 10 көн сөлге җыеп йөриләр, бүләкләр җыеп инде кеше шуның кадәр сөенеп көтеп торалар, капка төпләрендә, һәрбер капка төбендә бүләк биргән кешенең капка төбендә бии торган юк, җырлый торган юк. Бәйрәм ат чабышларыннан башланып китте. Катнашучылар Удмуртиядән генә түгел, Татарстаннан да килгән иделәр. Тамашачы һәр чабышкы аты өчен җан атып, аларны көчле алкышларга күмеп барды. Biz de güç verip turduk alarga. Bizim Allah'tan bir doja mında. Ja birinci orun, ja ikinci orun ala bizden. Şabalkin. Indi ol күп жыллар катнаша Сабан туйында. Малкайлар да, аларның хуҗалары да сынатмады. Җиңү яулаучыларның берсе Можга егете Марат Гарифуллин. Тренироваться, зимой надо работать с лошадью, кормить хорошо, ухаживать. Көтүп алынган мизгелләр. Ат чабышы тәмамлангач, Сабан туйны тантаналы рәвештә ачып җибәрделәр. Без бүген парадта 16 районнан делегатларны күрдек. Һәм анда үзләренең районнарында, үзләренең шәһәрләрендә татар телен, гореф-гадәтләребезне саклау өчен зур көч куйган милләттәшләребез уздылар. Можгалылар бу көнне чын-чынлап бөтен мәйданны гына түгел, ә шәһәрне гөрләттеләр. Мәйданчыкларда кунаклар өчен күп төрле күңел ачу чаралар узды. Көрәш, хатын-кызлар баш киемнәре күргәзмәсе, халкыбызның традицион уеннары, ярышлар, татар йорты утары, гармон моңнары конкурсы, Менделеевск һәм Ижау шәһәрләреннән килгән артистларның концерт программалары, татар чәй бәйрәме, Сабан туйның үзенчәлеге иде. Бездә чәй йортында тәмле чәйләр ишергә була. Шәкшәкләр белән безнең бу чәй бер кайда да юк. Без аны үзебез уйлап таптык. Ул Можга шәһәренең чәе, Можга Батыр дип исем куштык. Икенче көндә Сабан туй бәйрәмен Ижаулылар гөрләтте. Халык иртәдән үк мәйданга агылды. Бик көтеп алдык, бик җылы хисләр, сөенәбез. Үзебезнең халыкның шушылай оешып, шушындай бәйрәмнәр узгаруына, аннан соң балаларыбызның менә терәп бик матур бийләр, җырлыйлар үзебезнең милләтчә. Мәүлид Дюкин Яр районыннан махсус Ижау Сабан туена килгән. Бик күптән киләсем килеп тора инде. Кешеләрне, иптәшләремне күремен дип, Сабан туйларны бик ашавыма. Ат чабышы, милли көрәш, җыр бию бәйрәмдә бар да булды. Халык уеннарда рәхәтләнеп катнашты. Конечно, ушады, вспоминаешь бәләкәй чаклар. Сейчас уже ауылда никого нету, и, получается, что только вот в городе можно. Удмуртиядә Сабан туйлар барлык шәһәр районнарда да, хәтта кичкенә авылларда да булды. Бу атнада милли бәйрәм Кече Пурга районында узачак. Удмуртиядә Назир Нигманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. 9 июль көнне бөтен мөселман дөньясы Корбан гаетен бәйрәм итә. Без дә сезне әлеге улуг бәйрәм белән тәбрик итәбез. Исән имин яшәргә язсын. Сау булыгыз.